Салям достым. Демоне хәл. Аллага шükür, рахмат. Bir проблема çıktı. Bir сұрау бар еді. Дим ошағайым шул менен интервьюга ошағам. Буквально 5 минут. Ну яратасам дайды. Мен оларға мәктәптә задание бирделәр татар телендә. Ну мин аңламадым. Менә кара беренче задание. Перевод. Егет кызга карады, күз төшкән. Минем малай тәрҗемә иткән, глаз выпал как будто бы. Ничек глаз выпал? Стеклянный что там было? Бәлки анда линза булгандар. Или девушка такая красивая была, или наоборот такая страшная, что ли? Линза алмасы да. Ну, ярый. Ладно, следующее задание. Менә кара тема татар телендә изафа. Татар телендә изафа бәйләнеше. Менә шушыны аңламыйсың? Әйе. Мен үзем дә аңламыйм дөресен әйткәндә изафа. Беренче мәртәбә ишеттем. Бәлки ул шушы китапның авторыдыр. Думаешь? Ну хорошо. Вот смотри, следующее задание. Бер-бер артлы. Бер-бер артлы, ияртүле, күп иярченле, катлаулы синтетик кушма җөмлә. Почему синтетик-то? Бәлки ул җөмлә Нижнекамскияндыр. Анда Нижнекамск нефтехимда бит ясыйлар җин синтетика. Мәсәлән, синтетик каучук. Нет, книга напечатана в Казани. Аңладым. Димәк, бу Казанский завод органического синтеза. Анда да шуны ясыйлар. Вот. Что такое карчык? Карчык ул синең хатын. Хатын. Ну, это жена. А кто такой кыз? Кыз это девочка. А кызчык? Кызчык это маленькая девочка. Кар нәрсә бу? Снег ведь? Снег или? А почему карчык тогда моя жена? Маленький снежок, что ли? Я бы не сказал, что она такая холодная, как снег. Кызы белмәйм. Ну вот последнее задание. Наджиялер театрга киттеләр. Как это переводится? Наджия, понятно, девушка по имени Наджия. И если получается, если много Наджиев пошли в театр, тезки они что ли? Это получается Наджия и ее окружение ушли в театр. То есть они все вместе будут Наджиялер. Вот если бы она пошла одна Наджия, и когда они все вместе, то Наджиялер китте. Вот допустим, у тебя жена Наджия. Вот, если ты вместе с женой пойдешь в театр, вот, ты тоже будешь Наджией. Да, тут без бутылки, без 100 грамм не разберешься. Фаса, смотри, ну, как должны разбираться ученики 2 класса. Бу татар телендә, брат. Ну, татарский язык всем нам, а тем более с самого раннего детства, надо изучать это однозначно. Но когда разберутся с этой методикой, потому что язык должен быть привлекательным. Может быть, позвонишь министру, может быть, какие-то ответы у него уже есть. Ну, а я шалтырат, пожалуйста. Так, хватит телефон. Так. Әйе, министр элемтәдә. Алло, Рәис әфәнде, исәнмесез? Кем әлесен? Бу Рифат Каюмов иде. Татар информатор. Әйе, менә шуны яздым, искәртәм. Монда миңа рус егетем мөрәҗәгать иттем. Аның кызы башлангычта укый, татар теленнән иешү биргәннәр. Менә изафәле җөмләләр, анда иярченле синтетик кушма җөмләләр. Менә һич аңлый алмый. Ул түгел, мин дә аңлый алмыйм аны. Анар соң менә монда субар глаз выпал ди. Аның күзе төшкәнме? Кая төшкән, нинди күз? Тоже бик катлаулы мәсьәлә. Ничә бу татар тел дәресләре башлангычлар өчен шугалы катлаулы икән. Аны руслар түгел, татарларда бик аңлап җиткерми. Менә шуны берәр ничек хәл итеп булмас микән? Ул дәресләргә нәзрәк җиңеләйтеп булмас микән киләчәктә? Менә шул сорау иде минем. Татар теле дигәндә, әлбәттә төрле сораулар чыга. Без сезнең фикерне карарбыз, тикшерербез. Мин үземнең замга бурычны бирермен. Ә син анарга шалтырат инде. Яме. Ярар, хош. Так, булмадыр бу урынбасарга хәзер. Йөриләр инде шунда ачуым бер килмәгәе баш катырып. Кемәле Лилия Ильясовна бугай урынбасары. Алло, исәнмесез? Лилия Ильясовнамы? Әйе, тыңлыйм. Уф. Кайсы редакциядән шалтыратасыз? Нинди сораугыз? Рәис әфәнде сезгә шалтыратырак кушкан икән. Дәреслекләр буенчамы? Ярар. Минем вакытым юк сезнең белән сөйләшергә. Менә минем милли мәсьәләләр буенча замын бар.
Ул бу мәсьәләләр буенча компетентны, аңа шалтыратыгыз. Не, управление начальнигына шалтыратасыңмы? Ул сезгә барысын да аңлатыр, ләкин аның белән татарча сөйләшә алмыйсыз инде. Ул бераз русча сөйләшә, русча аңа сөйләшә дөресрәге, аңа шалтыратыгыз, яме? Ә мине личный номерыма шалтыратып, борчылмагыз зинһар өчен. Так, замминистра тоже не помогла. Она звони начальнику отдела национального образования Светлана Валерьевна. Сейчас. Шалтырат. Ага, hazır. Так, Светлана Валерьевна, исәмсез? Алло, да. Да. Я начальник отдела по национальным вопросам, да. Татарча аңламайсызбы? Замминистра направил вам с этим вопросом. Из Татар-Информ звонил Рифат Каюмов. Ко мне обратились, в общем, отец ученицы начального класса. Вот. Они по татарскому языку не могут понять материал. Там изофа беляны, что там всякие. Как ваша школа? Ага, все. Хорошо, я записала. Да, я передам директору, будем заниматься вашим вопросом. Не к вам, к директору надо звонить, да, школы? Ладно, хорошо, директору позвоним. Директор говорит, надо звонить. Директор шалтыратыр керек. Мектеп директорының телефоны бар ма? Бар, қазір. Бар. Все. Гүлнар Фаридовна. Гүлнар Фаридовна. Гүлнар Фаридовна, исәмсез? Татар-Информнан шалтыратайым. Менә министрлыктан сезгә мөрәҗәгать итәргә куштылар. Татар теле дәреслегендәге биремнәр буенча. Нәрсәгә сез миңа җыен юк бар сорау белән шалтыратасыз? Казанның управление образованиесенә рәсми хат языгыз. Шунсыз мин берни дә җавап бирмим. Менә мин нишләргә тиеш? Менә миңа мәсьәләне хәл итәргә куштылар. Нишләргә тиеш мин? Укытучы белән сөйләшергә кирәкме? Үзегез сөйләшәсезме? Ярарса мин көтәм, шалтырат. Ярар, сау буласыз. Хәзер укытучы белән сөйләшәм. Менә шалтыратырак керсен. Али, исәмсез? Исәмсез. Рифат, сез буласызмы? Мин Рифат. Мин татар теле укытучысы була идем. Менә сез министрлыкка мөрәҗәгать иткәнсез икән, татар теле дәреслекләре буенча. Мин шалтыраткан министрлыкка. Ул хәбәр безгә кадәр килеп төште. Аңлагыз инде, Рифат. Менә без бит инде татар теле дәреслекләре буенча гына укыталабыз. Ниндер биремнәр уйлап таба алмыйбыз инде хәзер. Менә аңлагыз, безнең хәзер проблемалар килеп чыкты. Шулаймы? Шәхсән минем премияны кисәбез диләр, эштән куабыз диләр. Менә хәзер миңа нишләргә? Аңлатыгыз, нишләргә миңа хәзер? Хәлебезгә керегез инде бераз, Рифат. Нишләргә белгән юк хәзер, менә нишләп бетәрбез? Ой, сау булыгыз. Ярар, сау булыгыз. Нәрсән? Представляешь? Спустили до учителя. Хәзер укытучы гаепләп калдырганнар монда. Янәсе укытучы авыр бирем бирә. Бала белән. Это неправильно. Хәзер укытучыны штамп булган мөмкиннәр ди. Монда миссия булып түгел. Не хожие салымы ташыл. Надо сделать все, чтобы ученицу оставили. Благодаря этой ученице наши ребята девчата и учат татарский язык во втором классе. Причем неплохо получается у них. И это надо сейчас срочно родительский комитет собрать, взять подписи, чтобы ученицу оставили и наоборот поблагодарить ее. Прекрасно учительница. Я тогда побежал.